Сәлем! Распаковка! Bugün әлеге oyunчыкларны чагыштырабыз, кайсысы яхшырак белербез. Biz Lego Ниндзягоны җыеп бетердек. Менә безнең персонажлар. Сезгә нинди персонаж күбрәк ошый? Миңа калса, менә бу персонаж иң матуры, чөнки ул шундый су төстә, су бар диңгездә, һәм мин кыенырга яратам. Әгәр дә сиңа бу распаковка ошаса, лайк куй һәм комментарий калдыр.